Хөрмәтле җәмәгать, кадерле туганнар, Аллаһ Раббыбыз шушы мөбарәк булган сәгатьләребезне, җомга вакытларыбызны мөбарәк кылса иде. Барчабызга да Аллаһ Тәгалә һидаять юлын күрсәтеп, шушы Рамазан шәриф айларыбызда тоткан уразаларыбызны, укыган таравих намазларыбызны, янә кылган догаларыбызны, биргән зәкят вә шулай ук фитра һәм фидия садакаларны Аллаһ Раббыбыз кабул кылсын. Чыннан да инде юк вакытларны бар итеп, ерак араларны якын итеп, һәрбер мөэмин мөселман кешесе Лә иләһә илляллаһ, Мухәммәдүр Расулуллаһ сүзләргә тугры калып, шөкранә сафларына басып, фарыз булган гамәл вә гыйбадәтләребезне, әлбәттә инде, башкарырга Аллаһ ның Бәйтулла, әлбәттә инде, йортына килдек. Барчагызны да сәламлибез, Әссәләмү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәни Кәримдә безгә инде чыннан да бик күп гыйбрәтле аятьләрне җиткерә. Һәм без аңлыйбыз, Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген иң беренче шәһадәт бирәбез. Икенчедән, ул да булса фарыз гамәлләрне карасак, шулай ук намаз уку. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә рәхмәте илә, Аллага шөкер, без инде Рамазан шәриф айларыбызга килеп җиттек. Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Иза җа'а Рамадан, футихатил җәннә вә уликатин нар вә суфидатиш шаятыйн. Муттафакун алейһ. Чыннан да, менә бу тормышта, әгәр дә инде без карасак, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең рәхмәте илә бик күп нигъмәт. Һәм Расулебез шушы нигъмәтләр турында әйтә. Әгәр дә Рамазан шәриф айларыбыз килеп җитә, белегез, җәһәннәм капкалары ябык, ә җәннәт ишекләре ачык һәм шайтаннар чылбырга бәйләнде. Менә бу тормышта күп хата-кимчелек без кылабыз. Расулебез әйтә, Куллю бәни Адәм хаттаун, һәрбер адәм баласында хаталык бар. Әмма инде менә бу тормышта без һәрвакыт сылтыйбыз шайтанга. Иблис мәлгун, шайтан вәсвәсә кылды, без шуны эшләдек. Әмма Рамазан аенда монда инде кеше шайтанга сылтый алмый бу әйберне. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә бирә нигъмәтне. Шушы нигъмәтне без, җәмәгать, аңлап, фикерләп шөкер кыла алабыз. Һәм Аллаһ Раббыбыз безгә мөрәҗәгать итеп әйтә, Эй иман китергән бәндәләр, Йә әйюһәлләзинә әмәнү кутибә аләйкумус сиям. Рамазан шәриф ае ул бик мөбарәк ай. Шушы айга ирештек икән, без бәхетле кешеләр. Безнең арада җәмәгать, туганнар, дуслар бик теләп, Рамазан ае кайчан килеп җитә икән, ураза тотарга дип, әмма юк. Алар биредә юк. Ахыргы юлга озаттык аларны. Белеп булмый. Дөнья һәм гомер бик кыска. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә гомерне биргән вакытта Аллаһка шөкер. Рамазанның фазыйләте, әһәмияте шунда ки, әгәр дә без шушы Рамазанны көтеп, чын күңелдән, йөрәктән Аллаһ Тәгаләгә дога кылып, Я Раббым, Аллаһка шөкер. Шушы Рамазанга без ирештек, ураза тотабыз. Без мөэмин мөселманнар. Аллаһ та шушы сөенечне безгә бирә. Әгәр дә инде карасак, олы кешеләрне, әби-бабайларның гореф-гадәтләрен әгәр дә инде шунда чумсак, бик гыйбрәтле әйберләр бар. Алар инде кача-кача намаз укыганнар, ураза тотканнар, әмма динне саклап калганнар. Элек-электән килә, әби-бабай һәрвакыт әйтә, улым, кызым, балалар, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булыгыз. Канәгать булыгыз тормыштан. Уйлап карасак, җәмәгать, анда хикмәт бик күп. Әгәр дә карасак, чыннан да хикмәт бик күп. Аллаһ Раббыбыз безгә Рамазан шәриф аены бирә. Әмма без, кешеләр, монда бик эссе икән, 18 сәгать, 19 сәгать. ураза тотарга туры килә икән, җиңеллек эзлибез. Шушы Рамазанга махсус сәфәргә китәбез. Мәккә һәм Мәдинәгә барабыз. Расулыбыз әйтә, Иннәмәл әгъмалю бинният. Нияттән тора. Ният дөрес булырга тиеш. Әгәр дә без барабыз икән изге юлга, чыннан да ул бик әйбәт эш. Әмма әгәр дә авырлыктан качсак, монда икенче мәсьәлә. Шуның өчен, җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безгә бирә нигъмәт. Шушы нигъмәтне без инде төя алабыз. Ул гаилә булсын, балалар булсын, кардәшлек мөнәсәбәте булсын. Безнең машиналар бар. Хатыннар бар. Әмма без канәгать түгел. Без, җәмәгать, үзебезнең машинаны, әгәр дә мәчеткә киләбез икән, әйбәт итеп, матур гына, кешечә куя алмыйбыз. Аяк киемнәрен карасак, бездән тора, җәмәгать, бездән. Һәм Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримдә әйтә, Калилән мә тәшкурун. Менә әби-бабайлар әйткән сүзләрне алсак, баракларда яшәп, авырлыкларны күреп, шөкер кылганнар. Без, без башка тормыш алып барабыз. Без Аллаһ Тәгаләгә чын күңелдән рәхмәт әйтә белмибез. Рамазанга килеп җиттек икән, Тегесе, монысы, сәбәп табабыз. Эссе икән, бу кеше шулай итте, теге кеше шулай итте. Рамазан шәриф аенда Аллаһ Раббыбыз безгә нәрсә ди? Гамәл һәм гыйбадәт кылыгыз. Ураза тотыгыз. Ураза бит инде ул ач тору гына түгел, җәмәгать, без аңлыйбыз бөтенебез. Әмма шөкер кылу, рәхмәт әйтү чын күңелдән, ул бүгенге көндә бик аз. Чөнки Аллаһ Раббыбыз да әйтә. Без чумдык, безнең ниндидер проблемалар бар, гаиләне без инде карамыйбыз, балаларны үстермибез, балалар үзләре үсә. Чын карасак, шулай килеп чыга. Әмма кая ярату? Аллаһ Тәгалә шөкер кылу, Аллаһ Тәгалә безгә бирә икән гаилә, хәләл җефет, балалар, Аллаһ Тәгалә без рәхмәтле булырга тиешле булабыз. Ә без хатынга карап, бу дөрес түгел икән, шулай эшләмәдең икән, мин килдем, син каршы алмадың икән дип әйтәбез. Бер нәрсә булса, ник тыңламыйсың дип балага әйтәбез. Ягъни Аллаһ та биргән нигъмәткә без шөкер кылмыйбыз булып чыга. Мантыйк яктан уйласак. Килдек икән намазга, Аллаһка шөкер, кардәшем, дустым, кабул булсын дип, төртенә-төртенә чыгабыз. Кая ашыгабыз соң, җәмәгать? Аллаһ Раббыбыз безгә мөбарәк булган айны Рамазан шәриф айны бирә. Шушы Рамазан шәриф аенда без гамәл кылабыз, гыйбадәт кылабыз. Без беләбез, шушы Рамазан шәриф аенда Коръән иңде. Тырышыйк хәреф өйрәнергә, сүрә укырга, ятларга, ул безнең мөмкинчелек. Аллаһ Тәгалә әйтә бит, шушы Рамазан шәриф ае ул санаулы көннәр, әйямун мәгъдүдәт. Ул бик тиз үтәчәк. Аннары аны кире кайтарып булмый. Гамәл дә кылып була инде, әмма әҗер-савапны алып булмый. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Ас-сауму ли ва ана әҗзи бихи. Шушы Рамазан шәриф аенда Аллаһ Раббыбыз безгә әҗер-савап бирә. Шуның өчен менә бездән Аллага шөкер, ифтар мәҗлесләре оештырыла. Башка мәчетләрдә дә, мәдрәсәләрдә дә ул бар. Катнашыйк, булышыйк, физик яктан, матди яктан. Һәм Аллаһ Тәгалә әҗер-савап бирә безгә. Кемгә кирәкми әҗер-савап? Бөтенебезгә кирәк. Без бер өммәт, бер җәмгыять һәм бу тормышта бер мәрхәлә белән яшибез икән, ул гөрләп торырга тиеш. Менә гаиләдә ниндидер проблема булса, авырлык булса, бөтен кеше катнаша. Бөтен кеше булыша. Моны да шулай. Расулыбыз саллаллаһу алейһи вә сәлләм шулай безне өйрәтте. Әхлакый яктан, әдәби яктан. Тормышны дөрес алып барырга. Һәм инде без, җәмәгать, үз-үзебезне иң беренче, әгәр дә инде карасак, үзебезне тикшерсәк, кеше әгәр дә нәфес белән көрәшә алса, шул вакытта гына нәтиҗә була. Чөнки без карыйбыз, әһә, син дөрес түгел икән, бу харам, бу хәләл. Бу гамәл дөрес түгел, башкача эшләргә кирәк дип, иң беренче җәмәгать үзебезне карасак иде. Рамазан шәриф айларыбызда Аллаһ Раббыбыз бәрәкәт, тынычлык, иминлек бирә икән, шушы нигъмәтне алыйк, катнашыйк җәмәгать таравих намазларда, изгелекләрдә катнашыйк. Әгәр дә безнең нисаб килеп җитте икән, зәкятне түлик. Ул бит, җәмәгать, билгеле, фарыз булган әйбер. Ураза тоту шулай ук ул бик мөһим әйбер. Менә әгәр дә без карасак, күпме дистәләгән кеше беренче тапкыр ураза тота. Беренче адым. Э-э, карале, син намаз укымыйсың, ураза тотарга кирәкми сиңа, дип әйтүчеләр бик күп. Син сату алу белән хәл итәсеңме? Нәрсәгә сиңа ураза? Авыр бит анда. Җәмәгать, ул бит инде сөенеч. Ярый без 5 ел, 6 ел, 10 ел, кемдер 20 ел, шулай бит кемдер күбрәк ураза тота, җиңел. Ә кеше беренче адым ясый. Беренче көн ураза тота. Без әйтәбез, кара әле, дустым, Аллага шөкер, менә бит Аллаһ Тәгалә көч-куәт бирә. Диннең асылын, матурлыгын, күркәмлеген күрсәтергә тиешле булабыз. Киресенчә була. Син ураза тотасың икән, әйдә кил, намазга бас. Ул ураза тота икән, вакыты килеп җитә, ул синнән сорый үзе. Дустым, кардәшем, ничек намаз укырга? Аллаһ Тәгалә әйтә бит инде, Лә икраһа фид-дин, диндә көчләү юк. Матурлык белән без җәлеп итәргә тиешле булабыз. Динне күрсәтергә тиешле булабыз. Рамазан шунарга бик зур мисал. Чөнки без әйтәбез икән, Кара әле, менә Рамазан шәп ае бик әйбәт уза. Әйдә, дустым, кардәшем. Кичелән кил, йокламыйсың бит инде. Кара ничек кешеләр ураза тота. Ничек ифтар вакытларын алар гаиләләр белән, балалар белән бердәмлектә ничек карарга да бит инде күңел сыкрый, шулай бит инде. Күңел шатлана, рәхмәт әйтә, чөнки шушы нигъмәт бердәмлек күренә ул. Хатын-кызлар аерым. Ир кешеләр аерым. Менә шушы Рамазан шәриф аенда без, җәмәгать, бер-беребезне күбрәк күрәбез. Елга карата, әгәр дә елны менә карасак, җомгаларга күренәбез кайчакта, шулай бит. Әмма дә ләкин шушы Рамазан шәриф ае сәхәр вакыты, иртәнге намаз, шулай ук җомга вәгазьләребез һәм безнең иң төп булган асыл фарыз гамәлләр безне берләштерә һәм без бер-беребезне күреп, Хәлләргә кереп, булыша алабыз. Ул бит нигъмәт. Алла Сүбхәнәһү вә рәхмәте илә, әлбәттә, без ирештек икән бу Рамазанга, без бәхетле кешеләр. Без аңлыйбыз, Аллаһ Раббыбыз безгә Коръәни Кәримдә әйтә, шушы Рамазан шәриф аебызда иңнә торган Коръән. Һудә линнәс, кешеләргә дөрес юлларны күрсәтүче, һидаять юлга күндерүче Коръән иңде. Ә без мөэмин мөселманнар Коръән белән яшибез һәм сөннәт гамәлләр белән. Расулыбыз әйтә, ике әйбергә таянабыз, ди. Коръәнгә һәм сөннәт гамәлләргә. Һәм Аллаһ Раббыбыз нәрсә ди? Аерылмагыз, ди. Бердәм булыгыз. Коръәнгә әгәр дә инде без күз салсак, сөннәт гамәлләргә без инде әгәр дә карасак, Расул Әкрәм салләллаһу алейһи вә сәлләмнең хәдис шәрифләренә алсак, без аңлыйбыз, шушы тормышта без чын күңелдән Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтә алмыйбыз икән. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз әйтә, Калилән мә тәшкурун, шөкер кылсагыз да, Әз кыласыз, ди. Әз рәхмәт әйтәсез. Аллаһ Раббыбыз җан бирде, тән бирде, кием бирде, ризык бирде һәм башка нигъмәтләрне. Без ничек карыйбыз тәнгә, җанга һәм биргән әманәтләргә? Шөкер, рәхмәт һәм булышу безнең булырга тиеш. Бердәмлек булырга тиеш. Безнең арада иң беренче. Әгәр дә безнең арада бердәмлек юк икән, ну, җәмәгать, ничек без инде кешеләргә әйтә алабыз, әйе, дин шундый матур икәнлеген? Иң беренче хата-кимчелекләрне төзәтеп, Менә дуслык һәм инде кардәшлек мөнәсәбәтләрен ныгытып, шушы Рамазан шәриф аебыз безне берләштерә. Шактый күп безнең хата-кимчелек, гаепләр бар, ниндидер сүзләр бар. Гафу итәргә кирәк, гафу белергә кирәк. Рамазан Кәрим, Рамазан шәриф аебызда яңа тормышны башларга кирәк. Адәм баласы көчен җыя һәм аңлый, Я Раббым, шушы кылган догаларыбыз да чын күңелдән дога кыла алабыз. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Дога кылучы булса, шушы доганы мин кабул кылам, ди. Җавап кайтарам, ди. Әгәр дә без сорасак, Аллаһ Раббыбыз кая, ул безнең иң якын җирдә. Чөнки без намаз укыйбыз, ураза тотабыз, әмма ул чын күңелдән булырга тиеш. Һәм җәмәгать, менә канәгать булу, рәхмәт әйтү, әдәп, әхлак, ул безнең шәхси тормышта булырга тиеш. Носкидан алып киемгә кадәр машиналарны ничек без куябыз, ничек без сүзләшәбез, ничек аралашабыз, аяк киемнәрне без ташлап куябызмы, әллә инде тәртиптә генә куябыз, ул, җәмәгать, менә ул, әлбәттә, тышкы як түгел, эчке якны күрсәтә. Әгәр дә без, кара әле, монда тагын бер кардәш үзенең аяк киемнәрен куя ала икән, тәртипле генә куйсак, менә хикмәт! Әгәр дә машинаны якынрак куйсак, кара әле, бер кардәш тагын куйсын машинаны, дип әйтсәк, менә, җәмәгать, тормышта булган нигъмәтләр. Шушы нигъмәтләргә әгәр дә без күз ачып карасак, алар күп. Шуның өчен, җәмәгать, Расулыбыз саллаллаһу галәйһи вә сәлләм иң беренче үзеннән башлады. Йөрәктән башлады. Вә кальбун сәлим, дөреслектә дә шушы калеб, ул җавап бирәчәк. Һәм, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләгә ялварып без дога кылыйк, шушы Рамазан шәриф айларыбызда бар икән безнең хата-кимчелекләр, Кемдер, мәсәлән, ниндидер начар сүз әйтә, кемдер начар гамәл кыла. Үз-үзебезгә сүз бирик, шушы гамәлләрдән ерак булыйк. Аллаһ Тәгаләгә якынаек, гамәл белән, изгелек белән. Шушы Рамазан ул безгә бер мөмкинчелек, бер сәбәп, бер форсат. Уйланыйк һәм рәхмәт әйтик. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, вәссәми'уллаһ.